Күзләр күңел көзгесе. Күзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Җанлы сөйләм, ихлас аралашу күзгә күз карашып тапшыруында. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз! Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итә һәм алып бара Зифа Нагаева. Туган тел эфиры белән янәш булыгыз. Бик кызу булачак, эссе булачак. Тапшыру якынрак килегез. Әйе, сәнгать, эстрада кайнап тора. Узган вакыт аралыгыннан аермалы буларак, бүген халык белән бәйләнешкә керү өчен мөмкинчелекләр киңәйде, күптин күп, ләкин Әгәр дә кулыңнан килү булса, хәлеңнән килү булса. Кемдер моңы белән алдыра, кемдер сөйләм белән, кемдер матурлыгы белән, кемнең ничек. Инде һәммәсен бергә туплап җаваплар тыңлыйк дисәк, бүгенге кунагым белән ашыгам таныштырырга, очраштырырга. Инде аның хакында соңгы белешмәләрне алганда, элеккерәк еллардан бунтарь сүзе килә. Бүген инде ниләр генә әйтмиләр аның хакында, патшабикә, королева һәм күпләр безнең исемен әйтми торам әлегә. Һәм болай дип тә ассызыклыйлар, бүгенге эстрадада кем примадонна? Бик күп кенә сәнгать әһелләре, шәхесләр җаваплый, ләкин шул ук сорауны үзенә биргәндә ул болай ди, аны халык әйтергә тиеш. Миңа вариантлар әйтмәгез, җавап бирмим, ди. Аңладыгыз, кем булсын инде? Эстрадабызның бүгенгесе көнендә Иң популяр дип әйтсәм дә куркмыйм, җырчыларының берсе Илсия Бәдретдинова бездә кунакта. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә, Зифа апа. Хәерле матур көннәр. Ничек кәефләр? Әйбәт кәефләр. Менә мин хәзер әйтәсен әйттем, менә хәзер Оштин китеп сине тыңлый торган вакыт. Мин аз гына әйтеп, син күп итеп әйтеп, күпме сорауларга җавап аласылар бар. Иң беренче чиратта әле үтеп кенә киткән Башкортстан гастрольләре вакытында һәрдаим ул аны шулай калдыра килә. Аның ул традиция, туган көне белән әнә алкышлыйлар ди якта. Рәхмәт, рәхмәт. Туган көнең матур узды, кәеф ничек, матур булдымы? Ой, әйбәт узды. Әйбәт, бу инде чынлап та традиция бер. Ну, бик күптәннән килә инде, Зифа апа, мин әйтә дә алмыйм. Мин туган көнне Уфада концертта билгелим, ел саен. Миңа рәхәт шулай. Син туган көнеңдә һәрвакыттагыча сторис куйганда, Мондый күренеш булды. Матур итеп киләсең, шубаларны ачып, инде елкылдап һәм шунда кар өстенә дүртлене яздың да, өчленең әйтми булмый инде, егетләр караса да, бер генәсен, яртысын сызгачтын, карны алып кына аттың да, матур иттереп артабан киттең. Бу ни белән бәйле? Син яшең белән килешмисеңме яки? Миңа барыбер. Дөнья шундый матур. Теге, әгәр дә беләселәре килсә, мин яшермим, бер вакытта, әй, миңа 43 яшь тулды менә 4 февраль көнне. Кемдер өчен ул бик яшь тоелырга мөмкин, кемдер өчен олы хатын булып тоелырга мөмкин, миңа барыбер. Әйтәләр бит, эш яшьтә түгел, бары ни башта, шул яшьтә, башында ни. Әйе, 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 әйе. Илсия, гастрольләр ни хәл Башкортстан буенча быелгылар хакында ишетәсе килә үзеңнән? Аллага шөкер, мин күз тидерергә куркам. Безнең авылда шыпырт кына тор диләр. Бәхетеңә күз тимәсен диләр менә прям. Нормально. Инде Башкортстан тамашачысы үзенчә ярата. Безнең тамашачы үзенчәлекле һәм төрле халык төрлечә карашта. Шулай ук шәхсән сиңа карата да. Кемдер концертка җыр тыңларга килә күбрәк. Кемдер хәтта беләм шундыйларны Илсиянең үзен күрергә килә. Кемдер матурлыкка сокланырга килә һәм яшьрәкләр инде әлбәттә шоу карарга килә әлеге көндә модада булганча. Әйдә концерт программалары турында. Быелгысы проектка, программага төп принциплар. Зифа апа, олы яшьтәге тамашачыларым да бар. Урта буын да бар, бик яшьләре дә бар. Миңа еш кына сорау бирәләр, ә син нинди юнәлештә иҗат итәсең? Мин белмим. Мин әйтә алмыйм. Мәсәлән, шул ук Мәтрүшкәләр җыры кая да һәм минем Торып бас җыры кая. Анда рок та бар, анда шансон да бар, анда дискотека да бар, анда этно-рок та бар, анда бик күп төрле юнәлешләр концертта. Мин шуның өчен менә теге шушы гына тамашачыга эшлим дип тә әйтә алмыйм, шушы гына юнәлештә эшлим дип тә әйтә алмыйм. Берләре язалар, күп сөйләшәсең, җырла диләр, икенчеләре син җырлый белмисең, сөйлә диләр, өченчеләре нигә күлмәк күп алыштырасың диләр, дүртенчеләре бигрәк матур күлмәгеңне карарга киләбез диләр. Нәрсә дә булса карарга килсеннәр инде, Зифа апа. Әгәр дә теге менә басып, теге җәелеп китеп, нормально прям сузып торып җырлый торган шуның хәтлек моңым, тавышым булса, бәлки шоулар да ясамас ием, күлмәкләр дә алыштырмас ием. Ул кеше акча түләп килгәч, нәрсәгә дә булса карарга тиеш бит инде, кулдан килгәнчә. Галәмәт ушым китеп тыңлап утырган җирдән менә Әйтеп калам, ничек син үзең хакында шулай әйтә аласың, шундый тавышың булса. Син үзең халык арасында йөрисең, син ул, әйтергә кирәк, көчле журналист үзе. Аның белән менә тапшыру алып барганда да җаваплылык күбрәк, Илсөя белән утырганда. Тукта инде, Зифа апа, адекватный булганга күрә. Мин бит күрәм, коллегаларның ничек җырлаганын да күрәм. Мин бит чагыштырам, мин бит болай кырыйдан караганда гына тиле-миле хатын Без бит сине оперный җырчы, опера җырчысы дип синнән андый Юк, галәмәт алай булмаса да, халык җырларын миннән күпкә камилрәк башкара торган коллегалар бар. Мин бит күреп торам. Шуның өчен әйтәм, минем әйтер сүзем бар. Минем халык алдына чыгасым килә. Миңа рәхәт, мин аларны яратам, алар мине яраталар. Теге мин беркайчан да, әйе, менә мин җырчы, мине тыңларга, карарга килегез дигәнем булмады. Мин әйтә алмыйм, бүгенге көндә кем мин. Мин алып баручымы, мин җырчымы, мин мин кем мин, белмим. Ләкин минем әйтер фикерем бар, минем әйтер сүзем бар. Утюгта да, юри генәләре дә, шул ук басып торулары да, барысы да утюг тыксаң да ишетелә. Бөтен машиналарда, яшьләрдән алып олыларда да синең җырлар Яңгырый ул машинада яңгыраган вакытта, шул вакытларда, менә шул аралыкта гына синең матурлыгың да, күлмәкләрең дә бернинди монда сәхнәдәге менә ниндидер шушы сөйләгән, әйткән әйберләрең, юнәлешләрең күренми, фәкать җырыңны тыңлыйлар. Бу ни белән аңлатасың? Күңелдән чыккан әйбер генә күңелгә барып җитә. Менә шул. Менә шул. Әгәр дә мин басып, икенче октаваның р-сын дөрес алдым микән дип уйлап тора башласам, минем күңелем югала. Күңел җырлавы күпкә сәләттән дә көчлерәк әйбер түгел микән? Бәлки. Мәсәлән, еш кына сорау бирәләр, ә нишләп менә теге татар халык җырлары, алар бик мәгънәле булган, менә алар күңелләргә үтеп кергәннәр. Һә, менә атыгыз, мин үземнең фикерне әйтәм, шул гына. Тары җире, киндер җире, тары җире, киндер җире, тары җире, киндер җире. Менә шуның хәтле тирән мәгънәле җырлар. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәлә микән? Анда төлке үтеп бара, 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 яшь гомерем уза инде, инде хәзер нишлим инде? Ләкин кешеләрнең күңелендә калган. Мин хәзер үземчә фаразлыйм. Мәсәлән, сахра, дала. Көтүче бабай көтү көтә, курайны сындырып ала, күзенә нәрсә күренсә, шуны җырлый. Аның күңеле җырлый. Рәхәт. Саф һава, сыерлар күшәп йөри, дала, пожалуйста монда, кура име? И ул җырлый менә все теге төлке йөгереп бара, аның күңеле җырлый. Ул, ул төлке турында да түгел. Чак шул, туктатып җырла әле диясе килде. Шул күңеле җырлаганга күрә ул шуны язып калдырган да һәм бүгенге көнгә хәтлек халыкның күңелендә калган ул җыр. И ул җырны тыңлаганда ул халык вообще төлке турында уйламый. Менә бит үзеңә каршы фикер әйттең. Шулай булгач, төлке турында уйламый гына диеп түгел, менә урыс телендә әйтәбез самооценка, ул бик катгый. Татар телендә әйтсәк, үз-үзеңне түбәнсетү түгелме ул? Моннан алдарак фикерең. Мин бит инде бәй ул хәтле Түбәнсетү түгел, адекватный караш. Мин алай дип әйтмәс идем. Ә бу сезнең фикерегез. Гәпләшеп утырып ярты тапшыруга барып җитеп була. Чөнки минем үземнең күз алдында мин бер арада гына йөрүче, халык арасында йөрүче дип уйлыйм. Бәләкәй талантлылар тырышлыгы белән күпкә халыкка якынаеп, халыкныкы булып китеп, әллә нинди бөек тавышлы җырчылар да бүген ник сәхнә тота алмый? Ник бүген алар Соң менә сез касса җырчылары түгел соң алай булгач? Менә сез үз фикерегезгә үзегез хәзер теге каршы киләсез миңа әйтмешли. Менә шул бәләкәй генә талантлар эшләгәнгә күрә һәм әйтер фикере булганга күрә йөри дә бүген сәхнәдә. Ә менә мин шуның кадәрле камил зур җырчы дигәннәре, миннән дә яхшы җырчы юк дигәннәре, гадәттә, өйдә утыра. Ой, все, атыгыз инде әйдә. Атмыйбыз, бик әйбәт кирәкле фикерләр, чөнки без аларны рәнҗетү нәүбәтендә сөйләшеп утырмыйбыз бит. Аларның һәрберсенең үзенең юлы. Шулай ук шул репертуарларга кереп, шулай ук яши башласа, Илсөя, бүгенге Илсөя иртәгә юк булыр иде. Шулай бит. Группа, төркем искитәрлек. Менә аларга тукталмыйча булмый. Әлбәттә. Сорауларым күп булса да, мин аларга тук, чөнки соклануның чиге булмады концертта. Беренчедән, күп милләтлеләр. Син зур әнкәй, әни ролендә күрендең. Син мотлак. шулай җыясыңмы? Үзеннән-үзе шулай килеп чыккан төркемме? Бу ни белән Үзеннән-үзе. Менә махсус теге кешене шаккатырыйм әле дип алган кешеләр түгел. Алар бөтенесе талант. Менә нәкъ шушы теге менә шушы милләттән бер кешене алыйм әле дип эшләгән әйбер түгел. Айсхана Якутиядән ул ничегрәк килеп чыкты, миңа институтка укырга кергәндә ул һәм миңа шундагы бер таныш шалтырата. Илсөя бер бала бар ди, аның дине дә башка ди, аның теле дә башка, юньләп сөйләшә дә алмый ди. Но ул шуның хәтлек талантлы кыз, кешеләр белән аралаша алмый, кереп китә алмый дип. Нишләптер ди, менә ди, синең белән таныштырасы килде дип. Аның белән озак вакытлар сөйләшеп, аралашып. Син, мәйтәм, кызым, килеп утыр да кара гына безнең концертны. Карап кына утыр, мәйтәм, ну чыгасың килмәсә, чыкма сәхнәгә. Бер-ике көннән үзе, минем сәхнәгә чыгасы килә дип. И анда аранжировкасыз, нисез, үзенең милли уен кораллары белән, шул бубеннар белән, кубызлар белән, домбралар белән шулай чыгыш ясап, кереп китте 6 ел миндә. Башкорт җегетләрем аерым бер тема. Ай, шәпләр. Э, матурлар. Үзебезнекеләрне бер ныклап мактап аласы килә. Э, Ай. Матурлар, э, минем Шулкадәрле. Илнур Кулахметов миндә 6 ел. Э, мин даже былай дип әйтерием, Татарстанда башкорт кураенда камил уйный белә торган бердәнбер кеше ул. Тамак төбе белән җырлау бу бик сирәк күренеш Илнур Кулахметовта. Домбрада уйный, кубызда уйный, нинди уен коралы тоттырсаң, шунарда уйный торган бик. Аларның һәрберсе уникальный. Зифа апа, һәрберсе мин сәхнәдән аларны мактап кына түгел, мин чын күңелемнән әйтәм, аларның һәрберсе уникальный. Ике игезәк башкорт җегетем килде менә, биючеләр хәзер. Әле бит менә биюче булып кына килгәннәр и, берсе прямо малай сөйләшә, мин әйтәм, син бит алып баручы булырга, менә менә явно шунда бара. Җырлый башлады хәзер. Алар гап-гади биюче дип, но мин күрәм аларның күзләрендә, аларның эчләрендә җеннәре бар. И аларның җеннәре минем җен белән күзгә күз карашып тора. Кил монда ди. Әй, әй, әй. И менә прям буш түгелләр. Була буш кешеләр. Э, менә ничек карый Илсөя шул турыда. Меңәрләгән кеше утыра сәхнәдә, барысын да сезнең белән фото алырга төшәсе килә. Үпкәләш бар. Халык арасында йөрибез бит инде, төрлесе бар. Мин беләм, бу мәсьәлә сине дә борчый бу хакта. Нон-стоп дигән әйберләр бар. Программаның концепциясе бар. Менә ул теге бер җыр бетә, сәхнә бизәлеше үзгәрә, күлмәк алышына. Ул менә шулай бер-берсенә матур итеп ялганып барырга тиеш, ләкин шул вакытта тамашачы чыга да и шигырь сөйләргә тотына, мәсәлән. Бетте. Мин фикеремне җиткерә алмадым. Өзелә концерт чәлпәрәмә килергә мөмкин шул вакытта. Шуның өчен без бастырабыз хәзер менә ике кеше, ике җегет, алар аңлатып торалар. Менә бу урында чыгырга ярамый сәхнәгә. Бар аңлаганнары, бар аңламаганнары. Аннан соң миңа язалар бик ачуланып. Кеше булдыңмыни, сакчы белән йөрисеңмени, э, без бит сине үзебезнеке дип ярата идек. Мин бит матур булсын дип тырышам. Яхшы булсын дип э, эшлим бит мин ул программаны. Кызганычка каршы, кайбер тамашачыларга аңлатып булмый. Аннан соң, мәсәлән, сәхнәгә чыгып, фотографиягә төшүләр. Әле аның кайберләре теге таймер дигән әйбер була менә телефонда. 10, 9, 8 залда утыра 1200 тамашачы. Фотографироваться итәләр. Бер тапкыр көтеп торасың озак иттереп. Ике тапкыр, туктап булмады, өченче тапкыр. Күлмәгеңне алыштырасың да, шул ук кеше яңадан чыгырга мөмкин. Әйдә, бу күлмәгең белән дә төшик әле дип. Шундый нәзек момент, үпкәләтәсе дә килми, ләкин моны аңларга да кирәк. Чөнки, мәсәлән, миңа менә директка бик күп язалар. Кәнәгатьсезлек белдереп язалар тамашачылар. Нишләп без менә бу моментларны карап утырырга тиешбез дип. Сезнең ярты анда концертыгызның күпме өлеше кешеләр белән фотографироваться итеп үтә. Без бит карарга дип киләбез, нишләп менә бу әйберне туктатмыйсыз сез дип. Кемдер аңлый, кемдер аңламый, Бәлки, Зифа апа. эстрадада Бар. бөтенләй күмәртәләп, күмәкләп җыелыпмы, карар кылып сөйләшеп туктатырга бу юнәлешне. Чөнки халык аңла, аңлатма эшен эшләгәндә халык аңлаешсыз, аңламас халык. Азрак күләм ала, аңламаса да, күбрәге аның алып китә тегесен дә үзе белән. Бәлки шулай итәргә, килешеп эшләргә. Зифа апа, булды шундый момент, әйдә мин яшермичә әйтәм, без берсендә коллегалар белән бу хакта сөйләшкән идек. Әйдәгез әле бөтенебез бергә туктатыйк әле, матур күренеш түгел бит бу, дип. Ярар, ярар, дип утырган коллегалар икенче көнне шушы ук әйберне эшли башладылар. Һәм миңа язырга тотындылар, нишләп менә син алай итмисең, ә менә синең алга килгән артист, менә ул үзебезнеке ичмасам. Менә ул шушылай итте дип. Мин аңладым, мин берүзем генә бер нәрсә дә кыра алмыйм. Акрын гына килергә инде, димәк, бу хәлгә. Мин шуның өчен, бәлки, сезнең тапшыру аша, зинһар, дөрес аңлагыз дип кенә әйтәм. Концертның концепциясе бозылмасын һәм артист та, тамашачы да үзе турында гына түгел, башкалар турында да уйларга кирәк бу, бу мизгелдә. Концертта тагын бер мәсьәлә, кием. Бу юлысы бит инде бик күп әйтергә кирәк, бик аз вакытта җыр саен булмады күлмәк алышыну. Уйлыйсың, мин инде башкача караучы буларак, уфалла, берәр төрле замогы белән нишләп калмасын, мин шул нон-стопларны да белгән кеше буларак, вакытында төшерергә, вакытында мендерергә замогын да, вакытында утны сүндерергә, вакытында чишенергә, вакытында киенергә, э, шул кадәрлек ни өчен шул кадәрлек күп кием алыштыру һәм әлбәттә зәвыклы киемнәр. Әлбәттә берсеннән берсе тулыландыра, сәхнәне яндыра торган киемнәр, ләкин калганына үзе җавап бирер дип уйлыйм. Матур булсын өчен. Шуны әйтәм бит, кемдер җыр тыңларга килә, кемдер күлмәк карарга килә, кемдер сөйләгәнне тыңларга килә. А башка милләт кешеләре бар әле. Мы вообще ничего не поняли, диләр, урыслар чыгалар, мы ничего не поняли, вы можете не петь и вообще ничего не, вы просто ходите туда-сюда, вот у вас прям красиво все, нам нравится, диләр. Алар да минем тамашачы бит. Экспериментлар дип әйтим инде, бу инде кыю алымнар, ул концертның афишаның исеме, проектның исеме. Синнән, үзеңнән алда бу юлысы ничек атар инде дип халыкны шул кадәрле хәзер ырылдатып тотасың бу тирәдә. Быелгысын мин кычкырып әйтә алмыйм, миннән сорыйлар. Мин калганнарын әйтә лә идем, атказанган түгелменен дә кушылып. Минем концерт барышында яртылаш мин карап утырдым, безнең яшьләр сараенда синең китеп утыра шул исемең утыра мин уже шуны күрмәс өчен моналай утыра башладым бу сиңа каян килде шушы мин әйтмим нәрсә дип атала үзе әйтсен әнә нәрсә дип атала әле быелгы концертың Бернинди дә теге аның хәтле башны иеп утыра торган исем түгел инде, едрит-кудрит дип атала. Бу, ну, нәрсә соң бу, сүгенү сүзе түгел бу. Ә нинди сүз? Мин дә сорыйм, нәрсә соң бу? Һа! Дигән сүз. Аңладыгызмы? Хәзер мин дә аңладым. Алай итмәгә. Иртәгә концертка барсам, менә шулай дип утырам. Исеме җисеменә туры килеп тора дияргә, да? Әйе, әйе. Но мин бит инде менә сез минем концертны карадыгыз. Сандугач керде күңелемә дип атый алмыйм бит инде мин ул концертны. Аннары бу алым, мәтрүшкәләр алымы Зөһрә Шәрифуллина җырларын җырлаган бик матур, бик матур, икенче төрле. Бу алым Рәсәйдә башланды да, диләр безнең сәнгать әһелләренең сүзләре. Һәркемнең репертуарында менә мин минем җырларында Хәниянекен алдылар, алалар. Шундый бер мода барлыкка килде. Мондый бер ике җыр менә Иркәдә дә бар, Венер Мөхәммәдиев җыры кемдә дә. Бу алым бер-берегездән күрмәлеме, әллә инде кемдер башлаганнан соңмы менә Зифа апа, мин Бу ничек бу? Белмим калганнарныкы ничектер, мин Концертта йөргәнең юк. Минем башкалар концертына бик алай барганым юк. Бар. 21 ел элек ничек чыкканда җырлыйдыр идем концертта бер. Әйе, әйе. Ретро җыр. Менә бу соңгы вакытта гына бит бу ысул. Менә ничек 21 ел җырладым бер җыр, шулай бер җыр ретро җыр кертәм барыбер программага. Башкаларда минем эшем юк. Этикет бар, син журналист буларак, син телне яхшы беләсең, синең язмаларны сторисларда кара, син мин күзәтәм, бәк гамәлдә әдәби телне дә бик яхшы беләсең, ләкин син әдәби телгә бик сирәк кайтасың. Синең бик сүзе дә бәк дип языла, бәк шулай, мин үзем дә синнән вообще сүзен русча вообще дип яза башлыйм. Синең татар этикетын беләсең син нинди икәнен, гамәлдә беләсең. Ул этикетның канатлы сүзләре дә татарның аның теге төрттереп әйтә торган, кинаялап әйтә торганнарын күбрәк куллана. Ну, әйтик инде дөресенрәк, тәртипсезрәкләре, канатлы сүзләр безнең халыкта күмәк, күп. Менә бу этикетны син принципиаль рәвештә менә үзең сайлаган шушы юнәлешне кулланасыңмы син? Менә шул пырдый, шырдый, әйтик, менә нинди сүзләр бар әле. Менә үзең кебек сөйләшә синең коллегаларың сәхнәдә. Тел бете ди берсе әйтә, әйтә, монысы да Илсөя сүзе инде. Әйе, ну һәрбер бер дәртле күркә, анда белмим теге Надаил Габдрахман, Күкәйле гөл. Менә, менә, менә. Ну, аны мин уйлап чыгармаган да инде. Ул сездә дә бар инде, бездә дә бар инде. Кит инде мин аны концертта кулланмыйм. Ә кулланмагыз, сез бит Зифа Нагаева. Ә сез? Ә мин Сез дип әйтим әле, сез. Мин Илсөя Бәдретдинова. Менә мин шундый инде. Менә авылда ул ярый, бөтенесе шулай сөйләшәләр. И менә монда мин хәзер кәнфитләнеп менә әйтеп, юк, бездә алай түгел. Матур гына сөйләшеп утырыйк әле. Мин андый түгел. Синең авылда. үскән, менә чынлап та королевалар дибез бит инде, патшабикә кебек чыгасың теге киемнәрдә, күлмәкләрдә, бер җирендә үсә башладың, менеп тә китәсең син нәрсәләр беләндер. Хәзер технология бик алга китте бит инде, буеңны үстерәләр, аннан төшерәләр. Арттагы рәтләрне күрер өчен. Карап, әйе, өскә менеп төшәм. Ниш, нишләп утыралар икән? Менә шунсына да җавап таба, беләсезме? Шунсына нишләп утыралар икән? Шулай карап төшәм тиз генә. Илсия, чын авыл кызы булып сөйләмнәрең, шуннан менә бер ярдан икенче ярга бәрәсең. Менә бер ярдан менә карыйсың, каз артыннан э, галош киеп утыргансың, икенче яктан менә шушы җиргә бәрәсең. Әнә шул ретро җырлар белән бүгенге җырларың арасында да шундый бер ярдан икенче ярга. Миңа калса, бу шул хәтле синең холык-фигылең, менә үзеңне дә син бер ярдан икенче ярга бәрәсең. Менә шундый тоела, шулай тоела. Һәм шул аралыкта җырларга хәзер тукталырбыз. Җырлар бит инде синең язмышта теләгән әйбереңне, синең үзеңне генә түгел, теләгәнеңне ача бара. Исеменнән башлап. Менә миңа әйтәләр, нишләп Илсөя шул хәтле сине ярата, һаман синең җырны җырламый ул минем җырны, көтеп тә утырмагыз. Ой, Зифа апа. Юк, көтеп торгансына монда кагылмыйбыз. Менә шул Әйберләр чагыла җырның исеменнән башлап. Мәсәлән, үзеңне теләгеңне, миңа калса, син башта репертуар сайлаган вакытта ретро җырлардан кала, үзеңә ниндидер бер үзеңне тап, бер уйлап, быел уйлап чыгарган әйбер. Менә аэропорт җыры, мәсәлән, аэропорт җырын җырлыйсың һәм сториста мин карыйм инде, мин зур айтыплар да карыйм нәрсә язганыңны, син анда әйтәсең, эх, самолетларга утырып, башны ташлап бөтен дөньяны, башны берәр кая алып чыгып китәсе килә. Бу чынлап та шулай. Әйе, ну сезнең шундый мизгелләр булмыймыни соң? Ну булса мин аның өчен аэропорт җырын җырлап тормыйм. Менә яратыйм әбиеңне дип бөтен дөньясын әйләндереп торып каплап берәр кая чыгып китәсе килгән чаклар Килә ул. Менә шунда самолетка утыргач шушы аэропорт җырын тыңларсыз әле. Менә хәзер самолетка утыргач тыңлармын һәм шунда ук сорау да бирим әле. Самолетларга утырып бөтенләй бу яктагы мәгънәви рәвештә нинди бар исьяны калдырып бөтенләй берәр Чит ил кешесенә кияүгә чыгып, башыкаемны алып кына чыгып китим дә, менә шунда матур Илсөя булып кына хәтерләрендә калыйм дип, чынлап чыгып очасың килгәнең бармы? Чыгып очасыңны ике төрле итеп аңлап була икән. Менә, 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 менә. Берсе самолетта утырып очасы, икенчесе бөтенләй чыгып очасы. Менә Зифа Нагаева, ну, матур гына сөйләшеп утыра торган. Чыгып очасың ди. Ана чыга теге. Нигә самолетта очасың? Чыга, чыга теге. Менә шушылай бармы синең шундый чагың? Берәр син гомумән чит ил кешесенә кияүгә чыгарга мөмкин. Зифа апа, мин бик каты сөйләшергә яратам. Нәрсә эшлим инде мин аның белән? Өйрәтерсең? Сөйләшә дә белмим дә инде. Өйрәтерсең? Ә алар бик күп Ә өйрәткәнче тапшыруга монысы кирәк микән? Ир-атның күп сөйләве кирәкмени? Үзең генә сөйләрсең дә, үзең җавап бирерсең. Чынлап та бик әйбәт. Син әйтәсең, сәхнәдә әни әйткән, әни әйткәннәр сүзләр менә йөрәгемә языла барган, шуларның берсе, әгәр дә нитеп тор, кыенсынып тормыйсың, күзенә карап кешенең әйтергә кирәк. Дөресен. Ачуланма, язмыш, куркмыйм дигән бу җирдә мин җырыңны мисалга китерер идем. Нәрсәдән куркмыйсың соң? Син анда кемне шул хәтле ышандырасың килә синең? Куркмыйм мин барыбер. Теге бәләкәй чакта мин синнән куркмыйм да әле, дидерик. Язмыштан. Менә прямо туп-туры күзенә карап. Мәктәптә укыганда мин рәсем ясый идем һәм җырлый идем бит инде бәләкәй чактан ук. И бөтенесе дә әйтә килделәр. Сиңа бик авыр булачак, син икесенең берсен генә сайла, йә рәсем генә яса, йә җырла гына инде, дип. Аннан соң теге сәхнәгә чыкканда да, алты яшьтән, мәсәлән, сәхнәгә чыгып, бөтенесе инде, ну, дурак инде, дурак. Мин бәләкәй чактан ук шулай, ну, миңа беркем дә акыллы син дигәне булмады, шулай үстем инде мин, ну, дурак инде бу, әйдә, бу артист инде бу шуның белән. Кердем модельер, технолог одежды и обуви, әйме, беренче югары белем. 17 кыз иек группада, бөтенесе урыслар ие һәм бөтенесе бик крутой кызлар ие. Мин авылдан ике менә моның хәтле кабачкиемны күтәреп, бер капчык бәрәңге белән, потому что безнең авылда менә мондый гына кабачкины ашаучы юк, ул менә үсә, Үсәргә тиеш. Үсә бит әле ул, үсә бит әле. Бу теге уже ашый алмаслык, балта белән дә чабып Сыер да булмый торган. чәйни алмас хәлгә Сыер да ашый алмый. Әни менә шуны биреп җибәрде, ике штук менә моның хәтлек менә. Берсе яшел, берсе сары. Шуны күтәреп килгән. Әгәр дә менә шул вакытта мин әйе, әйе дип утырган булсам, миннән булмый дип куркып, миннән булмаган булыр иде. Аннан соң Салават Зәкиевичның факультетына барып кердем бит инде җырларга. Теге булмый, булмый, булмый. Шуның өчен әйтәм. Кеше сүзен тыңласаң, булмый, әлбәттә. Менә шул Салават Зәкиевич тирәсендә биегрәк тәңгәл бит инде. Ул җирдә дә булмый дигәне ныграк Ишетелдеме сиңа үзең өчен? Әйтүче булдымы сиңа буламы, булмыймы? Чыгамы синнән, чыкмыймы? Ниндидер организмда шундый бер хромосомам бар. Булмый дигәчтен. Ах, так дип эшли башлый торган. Прям теге. Юк инде, бу синеке түгел. Шул хромосомаңа исәнлек теләп утырам. Әйе, ой, әйе. Хәзер артабан киттек. Менә бу ачуланма язмыш, димәк, син язмышның күзенә карап курыкмыйча әйтә алам дигән. Аны бик тетрәндерә ул җыр. Син аны шул кадәрле итеп Зифа җырлыйсың. апа, теге әтәчләнеп утырган булам инде. Мин бит әле теге артист буларак, әйе, теге менә хәзер. Все, мин курыкмыйм синнән. Мин бит әле әни. Мин әни, Зифа апа. Һәм сез ана кеше буларак мине аңлыйсыз хәзер нәрсә әйтергә теләгәнне. Әлбәттә, куркам. Улым өчен куркам. Туганнарым өчен куркам. Һәрбер концерт алдыннан үземнең генә сорый торган, укый торган догаларым бар. Иң беренче җөмләсе, Аллаһ Тәгаләкәем, зинһар, канат астыңнан чыгарма, улымны саклап, ояклап кына йөрт, дип. Мин анардан ерак. Гел, гел генә көненә ике-өч тапкыр шалтыратышып торабыз. Аның хакында белешмә күбрәк алып калыйк әле бүгенге көндә. Әле ничек ул, синең яндамы? Юк, 21 яшь. Аерым яши, аерым фатирда. Эшли, укый. Аны Инстаграмга куйганнарны яратмый Зифа апа. Бик каты үпкәли, бер генә тапкыр урамда таныганнар, метрода. Син Илсөя Бәдретдинованың малаемы дип килгәннәр, шунарга миңа дөнья кубарып, өйгә килеп, тавыш куптарып, Әни, тагын куеп кына кара мине, дип, аңа ошамый. Минем синең аркада кеше булып йөрисем килми, ди. Мин аның, күрәсең, теге ир-атлыгын, ир-атлыгын кимсетә дип күзалладым мин шул вакытта. Мин Илсөя Бәдретдинова малае булып кеше булып йөрисем килми, ди. Мин Нариман Шигапов. Әгәр дә берәр кайчан насыйп булып миннән интервью алсалар, зур кеше булып, менә шул вакытта әйтермен, ди, сез әле минем әти белән әнинең кем икәнен белмисез, дип әйтеп, ди. Бәхетле булсын балакай. Амин инде, амин. Аннары күңелең бик әрнегән иде, 17 яшендә беренче тапкыр бүген өйгә кайтмыйм, үзебезнең яшьләр белән китәбез без, шунда бәйрәм итәбез дә, шунда калам дигәндә, мин уйлаган идем, Илсөя шартлый хәзер. Шул кадәрле күңелең авыралган идең. Менә бу әйберне син әзер, әзерләндеңме җайлап кына, ул хәзер китәчәк инде дип, әзер, яки капыл гына чыгып китү булдымы? Ул мине факт алдында куйды. Әни, миңа аерым яшәргә кирәк дип. Миңа самостоятельный булырга кирәк, миңа аерым яшәргә кирәк дип. И мин әйтәм бит, менә иратлыгын кимсетмәс өчен. Хуҗалар йөриме концертыңа, түрәләр дип әйтик? Еллар буена хөрмәт итеп килә торган бик зур даирәдәге кешеләр бар. Менә шул зур даирәле кешеләр арасында синең хәзер фәһемең дә, тәҗрибәң дә җитәрлек, синең журналистика юлың да көчле. Шуңа күрә менә шулар, син шул биеклектә булырлык дәрәҗәдә үскән. Гамәлдә менә бүгенге көндә мин куркмыйча әйтә алам, депутатлыкка сине сайлап, әйдә без сине шул юнәлешкә әйдик дисәләр, ничегрәк син үзләре генә, үзләре генә утырсыннар шунда депутат булып, Зифа апа, аның хәтлек акылым булса, сәхнәдә йөрмәс идем. Аларга да җиңел түгел. Бик әйбәт, аларның үзләренең эшләре, минем үземнең эшем. Илсөя, төрле юнәлешләргә кереп була бүген. Үзеңнең эчке дөньяңа күзгә-күз карашып бит күбрәк багасым килә. Һәм шунда Инстаграмда бер җанны өзеп куйган ромашкаларның таҗларын өзеп утырасың. Матур андый менә фәлсәфи ягыңны яратам Инстаграмда мин. Бу инде үземнең шәхси фикерем, калганнары үзенчә, кемдер юморлы җирен күбрәк карыйдыр, тагы нинди этлек эшләде икән, тагы нинди этлек сүзләр. Мин синең шундый җирләреңне яратам һәм берсендә шунда э, өзеп утырасың таҗ, таҗларны һәм әйтәсең, мин ак күлмәк киеп кияүгә чыкмадым, законлы никахта булмадым һәм фәлән, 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 фәлән. Бу дөресме? Әйе, почти кыз. Почти кыз дип. 43 яшьлек кияүдә бер тапкыр да булмаган, менә дигән почти кыз. Юк, син беренче тапкыр Илфак белән тормыш корганда да ак күлмәк кимәдең. Юк, кимәдем. Законлы никахка кермәдегез һәм инде. Никахлы. Никахлы килеш Без язылышмаган идек, без никахлы. Зур хыялың бармы синең һаман саен да башкалар кебек бу яшьтә дә ак күлмәк киеп тормышка чыгарга? Кияр идем. Һәм әле менә искә төшереп утырдым сезнең янга килгәндә. Өч ел элек микән, тапшыру вакытында. Әйе. Күрәсең, минем күңелнең бик сынган вакыты булгандыр анда. Сез миңа сорау биргән идегез, ул минем гел баштан чыкмады инде. Мәхәббәт бармы дип, ышанасыңмы дип, ничек дип. Һәм мин шунда сезгә мәхәббәткә яраткан кешем дә юк, яратмыйм да әле, менә эшлим генә дип шулай итеп җавап биргән идем. Шуңа хәтлек җүләр җавап булган бу. Ничек инде, беренчедән, хатын-кыз, икенчедән, иҗат кешесе. Ничек инде мин теге кирәкми дә әле менә, яратмыйм да әле дип. Шул үпкәләгән чагым булган инде. Берәрсенә бик каты. Менә ул гына түгел, бу сораудан соң шулай ук ни сорау чыга. Утырып бер уйлаганың юкмы менә, утырып. Синең бит ана янәшеңдә синең гомерең үтеп бара. Син бит монда әкияттә яшисең, әнә тегендә Илсөя атлап китеп бара, ә аның гомере үтеп бара синең аркада. Менә синең, син тиле аркасында әнә теге Илсөянең гомере үтеп бара, ул гади хатын-кыз гына булып бәхетле яшәргә тиеш. Аның кабат кайтмый бу юлдан кире, шушы яшәп. Нигә мин ул кырыйдан караганда бик азапланып яшим кебекмени Юк, соң? мин үзем әйтәм бу сорауны сиңа. Син алай менә Юк, мин үлеп яратам үземнең эшемне. Эштән башка син менә син алай булгач та ник яздың сторисларның да берсендә Инстаграмда гади хатын-кыз булып яшисем килә кайбер вакыт дип. Соң хатын-кыз бит мин, шундый вакытым булгандыр. Әз генә бәбәйләнәсем килгән вакыты булгандыр. Әйдә киттек. Була инде. Ялгыз яшәү кирәк түгел, әмма кем беләндер яшәү барыбер кирәк дигәне кирәк түгел. Кайсысы, ничек, ни Менә өчен? безнең әби әйтә иде, теләсә нәрсә ашаганчы ач торуың организмга күпкә файдалырак дип. Ә ул синең хыялдагы кеше нинди кеше соң? Ул, ул тумаса? Бу гасырда. Ул синнән башка икенче гасырда. Ул да ялгыз булып шулай иттереп йөрер дә үләр инде. Соң нишлим соң, объявление биримме? Мин һәр көнне Инстаграмга кая концерт куйганымны әйтеп торам, менә шушында кайтам дим, менә монда барам дим. Килсен, бәтәч, мин эзләп барыйммы инде? Син күңел белән каршы ничек барасың бу үзеңнең хыялдагы кешеңә? Хыялдагы булмасын дип, беребез дә хәзер теге яңадан гашыйк булып беренче хисләрне татырга утырмыйбыз инде. Урысча әйтәм, ну кирәк бит инде Илсөягә кияүгә чыгарга. Менә шул кешегә Әй, күңел белән үзеңне чистый әзерләп барасың. азапландыгыз инде миңа кияүгә бирә алмыйча. Әйе, нык көяләнәм. Һәрбер җиргә барган саен. Нык. Кайчан кияүгә барасың, кайчан? Әйе. Мин анда булганым бар да инде. Хәзер барасың килмиме бүтән? Шундый тәмле. Мин барыбер әле бу сорауны Нинди чәй икән бу? Наверное, үлән беләндер. Менә бу безнең Апшеронда гына шундый Азербайҗан үләннәре, яланнары, тауларыннан алынган. Ярата, менә яратып эшләгәннәр, бик тәмле чәй бу. Әйе, бик тәмле. Менә монда нидән дә яңадан өстәп алмак та мөмкин. Син җаваптан китәсең. Җаваптан китмә, мин китмәдем әле ул җаваптан. Синең таләпләр бик биекме? Таләпләрнең түбәсе бик түбәсенә барып җитәрлек түгелме таләпләрең ул кешегә куйган? Ник? Син син уйлама, сине яратканнар күп, синнән куркалар бит өйләнергә. Утырсыннар инде шунда куркып атсак. Зифа апа, миннән дә элементарный кеше юктыр кебек. Нәрсәмнән куркалар Илсөя, хуҗалыкта менә кайтасың да концерттан соң икенче Илсөя булып халатыңны киясең дә басасың да. Әйе. Шул Халат түгел, мин майка белән шортиктан йөрим. Әйе, ул да шунда була, ул гел кала синең янда, гел тора, мин куркытып әйтмим, ул кайтып китми әле ул, шунда тора бит ул. Синең белән бер бүлмәдә бергә ашый, эчә. Әйе. Син күз алдына китерәсеңме, егетләр сиңа кулыңны да сораучылар бар, э, сиңа тәкъдим ясаучылар да мин беләм, э, азрак кына яшьләреннән яшьтән куркасың, картларыннан кәкрәя инде, уф Аллакаем, әйтәсем килми рәнҗетеп. Нык карты, нык карт була, нык яше. Нык карт ничә яшь нык карт була? Менә әйдә берәрегез уйлап карагыз әле кулын сорарга. Нык карт булса, ничә яшьлек булса килеп йөрмәсен Илсөя янына. Ой, алай әйтмим инде, может, хәзер менә монда 70 яшьлек берәрсе утырадыр дигән. О, мин әле ага дип. Мин бит аны Менә Байден янында нинди синең кебек матур кызлар йөри. Мин әйтәм, минем Син гади кешегә кияүгә бара алыр идеңме? Әлбәттә. Гади генә. Э, Зифа апа, карагыз, минем өем бар, машиналарым бар, минем име? Минем эшем дә бар. Минем уже нормальный үстереп малаем да бар. Миңа даже бала үстерергә дә кирәк түгел уже. Вот он готовый. Ул үзе әнә эшли торган. Яшьләре турында әйтмәдең әле. Яшьләр күп бит сиңа менә ылгып караганнар күп сиңа. Ну миңа 42, 43 яшь. Теге 42 диясе килә һаман. Миңа 43 яшь. Ну ул миннән күпкә яшь икән. Мин бит инде, Зифа апа, аның менә дигән иттереп, может, 3, 4, 5 Бала таба торган әти кешедер ул бәлки. Менә бу җирдә. Ә мин уже бәл, ну не смогу бәлки. Онытмаска дип менә шулай куям. Әйе. Бер сорау. Шуннан? Менә ничек мин карап торып инде яшь бит ул. Әле генә әйттең бит, картларга кияүгә чыгарга мин ул хәтле карт түгел, яшьләргә чыгарга син яшь түгел. Соң бит урта бер звено кая киткән? Өйләнгәннәр бөтенесе дә. Бөтен нормальныйларын разбирать итеп бетергәннәр, өйләнгәннәр. Менә шул өстенә бастың шул инде. Гаиләсеннән Гаиләсеннән сиңа үлеп гашыйк булса, риза булыр идеңме гаиләсеннән киткәненә берәр егетнең? Зифа апа, Илфак аерылып типографиядә яши торган вакытында таныштык. Әйе, аны беләбез. Әйме? Мин бүгенге көнгә хәтлек инде Илфакның үлгәненә хәзер ничә ел. Мин бүгенге көнгә хәтлек ишетәм. Менә тартып алып чыгып китте. А, ишетмәгән нәрсә калмады инде. Мин уже хәй игътибар да итмим. Болай иткән, тегеләй иткән. Әле бик алай булмаган очракта да мин шундый булып калдым. Ә менә монда күрә торып хәзер теге апчыеп китеп, мин кеше сүзеннән курыкмыйм, но минем улым бар. Әгәр акыллы гына, әйбәт кенә, үзең санлап кына тора торган кырыңда бер җегеткәй булса, теге олыракларыннан булмас инде, яшьрәгенә чыксаң, бәбәй табар идеңме, алып кайтыр идеңме бүген? Алып кайтыр идем. Ай. Зифа апа, алып кайтыр идем. Әйдә шуның өчен генә кияүгә чык. Булса да. Тиз генәме? Аны озак уйласаң булмый бит ул. Әллә син менә Соң булмый, тагын бер-ике ел уйласам точно булмый инде уже. Озак уйласаң бер дә чыга алмыйсың. Тиз генә уйла да, әйбәт кенәсен карап ал да, чык та куй. Илсия. Әйбәт кенәсенме, матур гынасынмы? Матур да булсын, акыллы да булсын. Барысы да чама белән булсын. Илсия, нинди сорауны бирер идең тагын менә үзеңә? Минем белән без урыннарны алышып утырсак, минем шулкадәр сиңа сорауларым күп, чөнки дә безнең тапшыру кысаларында вакыт бик кадерле. Әйт әле. Минем, минем сездән интервью аласым килә. Шундый теләк белән тамамлыйбызмыни инде бу тапшыруны? Әйе, сез әйттегез, нинди теләгегез бар, Ә нинди тапшыру, нинди тапшыруга үзеңә күңелеңне ачмаган, бу якта бит әле безнең нык э, яраткан Илсия Бәдретдинованы яраткан, бу тапшыруны бик хөрмәт иткән тамашачылар алдында нинди соравыңа җавап алар ишетерлек итеп әйтәсең күңелеңдә калган? Зифа апа, менә концертта булганда сез игътибар иткәнсездер, мин бер моментта әйтәм, әти-әниләрегезне төшерегез әле видеога дип, әйме? Зифа апа, кичә миңа бер хатын яза. Әни белән, ди, концертта елый-елый карадык, ди, сезнең, ди, шушы моментларны, ди. Әни белән концертта булдык, ди. Кайттык, и мин әйтәм, ди, иртәгә мин эштән соң күчтәнәч аларак әнигә керәм дә, чынлап та кырыйдан гына төшереп торам әле, дип, ди, үземә сүз бирдем, ди. Ул, ди, концерт карады, мин сезнең концертыгызны төшереп утырдым, ди, әни белән бергә барып, менә болай иттереп бер фотография дә ясамаганмын, ди, концерт буена, ди. Иртәнге сәгать биштә әни үлде, ди. Менә шуның хәтле үкенечле момент, мин шуның өчен хәзер менә тапшыруның азагында әйтәсе килә. Шуның хәтле өч тиенлек дөньяда яшибез, бүген бар, иртәгә юк барыбыз да, ниндидер кеше чәйнәп, гайбәткә күмелеп, кемнәргәдер яраклашырга тырышып, нәрсәдер исбат итеп, һәрдаим. Эче кирәк әйбер түгел. Рәхәт итеп, дус булып, матур итеп, беркемгә бер нәрсә исбатламыйча яшик әле. Бик зур рәхмәт. Менә бу тапшыруны еллар дәвамында алып барабыз Рузил белән. Без һәр тын да алмыйча һәрбер тапшыруны энә күзеннән үткәрәбез. Ләкин синең белән беренче, икенче тапшыру үтте. Беренчесен без өч ел элек, аннан тагын очраштык. Менә әле уйлап утырам да синең белән тапшыру эшләгән аралыкның ахырына кадәрле уйлыйм, шул кадәрле дөрес итеп исем биргәнмен бу тапшыруга. Күзгә күз карашып. Күзгә күз карашып. Күзләргә ачуланма язмыш дигән җырыңны шул шушы исеме белән бәйләр идем. Күзләргә карап сөйләшерлек сүзләребез бар. Аллага шөкер. Бүген шундый матур көн булды. Тышта да бит бер карасаң язга охшаш, бер карасаң кыш. Минем холык кебек. Илсиянең үзенең холкы кебек. Хөрмәтле телевизор караучылар, көненә бер генә матурлык белән очрашсаң да, рәхмәт әйтеп озатырга кирәк, диләр белгечләр. Әле көн дәвамым озын, ләкин мин бөтен иҗади төркемебез Туган телне караучылар исеменнән шушы матур минутлар өчен, матурлыкка тукталыш табылган өчен рәхмәт әйтеп, саубуллашасым килмичә генә, сау бул дип әйтәсем килә. Янә Туган тел дулкыннарында шушы ук тапшыруда синең яңа үзгәрешләрең белән һәм безнеке булып калган холык-фигыльләрең белән күрешүләр насыйп әйләсен. Амин. Рәхмәт сиңа. Амин. Һәм экран сиңа. Амин. Чакыруыгыз өчен, Зифа апа, сезгә рәхмәт. Туган тел телевидениесе Башкортстанда минем җырларны яңгырата башлаган беренче телевидение булды. Иң беренче менә минем җырлар шунда яңгырый башлады. Мин бик рәхмәтлемен. Тыныч нигезләрдә, тыныч күңел белән, сәламәт тәндә рәхәт итеп яшәргә насыйп булсын. Һәммә барчагызга да. Вакытыгызны кызганмый минем килде-китте әйберләрне тыңлап утырганыгыз өчен дә рәхмәт. Рәхмәт безнең белән телевидениедә бергә булганыгыз өчен. Исәнлектә яңадан очрашырга насыйп булсын. Кем дә кем кабат-кабат күзгә-күз карашып тапшыруларын, әлбәттә, тәүге чиратта бүгенге героем белән күрешү ниятендә яши икән, Youtube каналында Зифа Нагаевның шәхси битендә очраша аласыз, яңалардан кереп карый аласыз. Әлегә күрешкәнгә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Апшерон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.